Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Статистика үсә. Чаллыда коронавирус белән авыручылар 500-дән узды. Сабый йөрсәгенә түләргә. Татарстанда балалар бакчасына түләү тәртибе үзгәрде. Балалар социаль челтәр аша мөрәҗәгать итә. Халыкара балалар көнендә интернет йолдыздан тәбрикләү. Чаллыда COVID-19 белән авыручылар саны узган тәүлектә 18-гә арткан. Татарстанда бу диагноз 50 кешедә расланган. 19 пациент хастаханәгә салынды, 31 кеше өйдә дәвалана. 1 июньгә Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 501-не тәшкил итә. Татарстанда 3244-не. Бакча өчен түләүне баланың йөргән көннәренә генә исәпләячәкләр. Күптән көтелгән карар республика хөкүмәтендә узган киңәшмәдә кабул ителде. Ярымга якын Татарстанның балалары бакчаларында дежур төркемнәр генә эшләде. Балаларның күбесе үз изоляция вакытын өйдә үткәрде. Мәҗбүри изоляция режимы тәмам, әмма күп кенә әтиәниләр сабыйларын бакчага йөртергә курка. Түләүләр килеп тора. Теманы Эльвина Андрова дәвам итәчәк. Ата-аналар бала бакчага йөрмәсә дә тулы бәяне түләргә мәҗбүр иде. Әлбәттә, бу канәгатьсезлек уятты. Шәһәрдәшебез Екатерина Бряндина балаларын бакчага йөртми. Ул үз изоляция режимы гамәлгә кергәннән бирле хакимияттән бу проблеманы хәл итүне сорый. За двоих детей я их вожу на Беженчелнинский детский сад номер 27. Мне нужно заплатить 6 тысяч. Просто заплатить за воздух, то, что я не хочу рисковать здоровьем своих детей. Да, кто работал, кто водил, они, естественно, должны платить. Но те, кто побоялся, почему мы должны платить за воздух? 29 майда Татарстан хөкүмәте йортында республиканың мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында абонент түләү мәсьәләсе каралды. Было принято решение поддержать семьи с детьми путем отмены родительской платы как за питание, так и в части абонентской платы. Татарстан балалар бакчаларында түләүне йөргән көннәр өчен генә исәпләячәкләр. Ата-аналар түләүнең даими өлеше 3-4 мәртәбә кимиячәк. Кайбер төркемнәрдә түләүнең гомуми суммасы да кимергә тиеш. Әлеге ярдәм чараларына ел саен республика бюджетыннан 2 миллиард сумга якын акча кирәк була. Яңа формат буенча түләүләрне инде 12 майдан исәпләргә тиешләр. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Стеналары кыршылган, түшәмнән штукатурка кыйыла, баскычлардан төшеп булмай. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләрдән җир асты кишүләренең начар торышына шикаятьләр килүен дәвам итә. Алар буенча йөрү сәламәтлеге өчен куркыныч, капиталь ремонт таләп ителә ди шәһәрдәшләр. Безнең төшерү төркеме шәһәрнең җир асты кишүләре буенча үз рейдын үткәрде. Йорт төзүчеләр тукталышында урнашкан җир асты кишүендә баскычлар җимерелгән, пандуслар торышы да мактанырлык түгел. Полностью лестницы все поменять, внутри все это состояние, ремонт уже давно требуется. Мы вот с ребенком гуляем, здесь постоянно темно. Очень опасно, в общем. 47-нче комплекста урнашкан җир асты кишүендә дә ремонт кирәк. Баскычларда урыны белән плитәләр юк, стеналарда төрле сурәтләр, ямьсез сүзләр, түшәмнән штукатурка куела. Чистартып, карап, мотор итеп карап торсалар, бик мотор булар, конечно. Кеше күп йөримендә. Жол итүгә, особенно пенсионерлар. Буяу кирәк, мотор итеп, конечно. Теләсә нәрсә рисовать итмәсеннәр иде мотор итеп, менә булай мотор түгел бит инде. Без шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Шәһәр башкарма комитетында авария хәлендәге җир асты кишүләрен ремонтлау өчен финанс чыганакларын эзләү бара дип аңлаттылар. Әлеге максатларга акча бүлеп бирелгәч, ремонт эшләре дә башкарылачак. Тик кайчан булачагы әлегә билгесез. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 1 июньнән 30 августка кадәр шәһәрдә ел саен үткәрелә торган чәчәкләр фестивале узачак. Бәйгедә төрле оешмалар, территориаль иҗтимагый үзидарәләр һәм барлык теләүче шәһәрдәшләребез катнаша алачак. Лилия Гатина катнашучыларның берсе белән очрашты. Нина Виноградова 1972 елдан бирле 408 йортында яши. Шәһәрдәшебез элек йортлар янындагы территория буш һәм күңелсез иде дип искә ала. Шуңа да күршеләре белән бергә территорияны төзекләндергә булган.
Здесь было все пусто, вот на этой площадке магазины и все было. А здесь все было просто, сажали деревья полностью, кустарники, но чего-то не хватало, вот решили посадить. Началось с того, что нам с огорода привозили у кого чего есть. Мы их все рассаживали, подкармливаем, рыхлим, поливаем. Территориаль үздәре рәисе Светлана Исаева уртак көч белән ел сайын 4-нче микрорайон Матурая барады. Территорияны төзекләндерүдән тыш алар ел сайын җиңү йолдызы бәйгесендә катнашалар. Спасибо моим жителям, то, что они не оставляют свою придомовую территорию даже во время самоизоляции. Высаживают красивые цветы, привозят с огорода кустарники, все это делают, все это облагораживают территорию. 1 июньнән 14 августка кадәр шәһәрдә елның иң яхшы сантехнигын һәм урам себерүчесен сайлап алачаклар. Моның өчен катнашучыларга башта район этабын, аннан соң шәһәр этабын узарга туры киләчәк. Конкурс комиссиясе гамәли күнекмәләргә бәя бирәчәк. Июнь аенда конкурска гаризалар бирү башлана. Анда 1 елның иң яхшы яшьләндерүчесен сайлап алачаклар. Җиңүчеләрне шәһәр чәчәкләр фестивалендә 30 августта игълан итәчәкләр. Лилия Гатин, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 1 июньдә Бөтен дөнья балаларны яклау көне. Бу бәйрәмне 1949 елда Парижда рәсмиләштерәләр. Ел сайын 1 июнь көне балаларга концертлар, уеннар һәм конкурслар оештырыла. Әмма эпидситуация булу сәбәпле быел барлык тантаналы чараларны һәм чаллы йолдызларын онлайн күзәтеп була. Аеруча нәниләр өчен үз йолдызлары булганда. Эмилия Гатаулинага 5 яшь, ул балалар бакчасына йөри. Нәни булуына карамастан социаль челтәрләрдә кыз иң танылган шәхесләрнең берсе була. Кызчыкны Instagram битендә 16 меңнән артык кеше күзәтә. Үз битендә кычык татар эстрадасы җырларына кушылып җырлый, видеоларны аның әнисе урнаштыра. Олия Гатаулина сүзләренчә, ситуация белән бәйле рәвештә алар апрель аеннан өйдә утыра һәм нәкъ шул вакытта уйламыйча да кызның җырлаган видеоларын урнаштыра. Кыска вакыт эчендә кызның шулай танылачагы турында һич тә уйламадым ди Эмилияның әнисе Олия Гатаулина. Элегрәк безнең Instagram битебез күбрәк гаилә бите иде дип әйтсәк була. Чөнки без анда үзебезнең гаиләбезнең иң мөһим вакыйгаларын куя идек. Фотографияларын, видеоларын, балалар үскәнен күбрәк истәлек өчен. Үскәч Эмилияны әти-әнисе музыкаль мәктәпкә бирергә планлаштыралар. Бүген балалар көне уңаеннан Эмилия барлык шәһәрдәшләребезне бәйрәм белән котлый. Исәнмесез дусларым, барыгызга да бәйрәм белән котлыйм. Бүген балаларның яклау көне. Исәнлек, саулык, ширләмәгез, әти-әниләрегезне тыңлагыз, акыллы булыгыз. Барыгызны бәйрәм белән, мин сине просто люблю все. Лилия Гатина, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка». Теперь и возле ленты 310033. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783-201. Телефон 783-001.